Инде әйткәнебезчә, Томск шәһәрендә татар шәһәре бистәсе, татар милләтенең үсеш һәм күтәрелеш фактлары, үткәне һәм бүгенгесе дигән темага татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы узачак. Безнең Томск шәһәрендәге үз хәбәрчеләребез төбәк тарихында из калдырган күренекле милләттәшләребез хакында эзләнүләр үткәрә. Шул уңайдан ясалган беренче сюжетлары данлыклы татар галиме, беренче химия фәннәре докторы, профессор, Казан дәүләт университеты тарихында беренче ректор Гыйльми Камайга багышлана. Ул 400 фәнни эш авторы, 50 фәнни эшкә авторлык хукукына ия булган татар галиме. Аның кул астында 7 фәннәр докторы, 40 фәннәр кандидаты һәм ил хуҗалыгын үстерү өчен йөзләрчә инженер-химик әзерләнә. Елена Софиуллина дәвам итәр. 100 данлыклы татар дигән китапта Гыйльми Камай химик 1922-26 елларда Томск дәүләт университетын тамамлый дигән юллар бездә кызыксыну уятты. Ничек Тәтеш бурлагы малае Себергә эләккән һәм дә инде грузчиклардан, пароходларның исемнәре буенча укырга өйрәнгән кеше ничек Томск дәүләт университетына укырга керә алган? 25 яшьлек егетнең 5 ел гомере читтә ни рәвешле, нәрсә белән шөгыльләнеп узган? Бу сорауларга җавап эзләп Томск өлкәсенең яңа тарихи архив документлары саклана торган үзәккә юл алдык. Гильм Камай был партийный, проверенный человек уже, человек лояльный к власти, грамотный, что немаловажно. И вот именно за его качество в 22 году СИП-бюро его распределяет в ВУЗ, в ТГУ, на физмат, на химическое отделение. Гыйлем Хәйретдин улы 1901 елның 23 февралендә Тәтештә туа. 9 яшеннән ятим калып, башта ат белән йөк ташучы, 14 яшьтән йөкче булып эшли. Тәтеш университетын бетергән Камайга 1917 еллардагы үзгәрешләр нәтиҗәсендә татар мөгаллимнәр семинариясенең ишеге ачыла. Эшче газетасында корреспондент булып эшли башлый. 1920 елда партияга алына. Шамил Усманов тәкъдиме буенча Мәскәүгә гынары Перекопка татар башкорт гаскәрләрен агарту эшенә җибәрелә. Томск дәүләт университетында укый. Не дали ему просто так учиться спокойно. Он был задействован сразу практически на партийной работе. Его назначают инструктором Томского уездного комитета по делам национальности. Директор Татпедтехникума дает Юкер. Человек неконфликтный, такой гибкий очень. Вот. Не вполне опытный, но тем не менее вот своим добросовестным отношением он работу ведет. И, несомненно, пишет Юкер, на своем месте. А как раз его отправляют в Анжерку для инспектирования. И вот тут фраза: предлагается его использовать максимально. Вот он, документ, когда ему, значит, жизни не дают, и он везде. Гыйльми Камайның диплом эше бензол кушылмаларын нитраулау тизлеген өйрәнүгә багышланган була. Диплом яклагач, аның җитәкчесе Бөек Зеленскийның шәкерте Борис Туранов Камайны аспирантурада калырга үгетлей. Язмыш аны Казан дәүләт университетына китерә. Вот Камай как раз аспирант Казанского университета, уже подтвержденный. Гыйлем Камай СССР Фәннәр академиясенең Казан филиалын оештыруга, органик һәм физик, химия, технология институтларын үстерүгә зур өлеш кертә. КХТда органик һәм нефтехимия синтезы кафедрасын оештыра. Югары мәктәпне үстерүдәге уңышларын һәм фәнни хезмәтләрен бәяләп, Камай 2 мәртәбә Ленин, 3 мәртәбә хезмәт Кызыл байрагы ордены, СССР медальләре белән бүләкләнә. Ул дәүләт премиясе лауреаты. Казанның бер урамы Гыйльми Хәйруллы Камай исемен йөртә. Елена Софиуллина, татарлар,